Бүгін біз Юлдашта прямой эфирда, турдан тур эфирда. Arkadaşı değil mi? Ne bugün нәрсә сөйләшербез икән? Тыңлап карарсыз әле. Анда куя. Бәяң әйтерсең азактан. Сәламнәр. Алдамы, пылмадымы? Пыла, лишә пылмаса. Кишләр, түгел инде көннәр. Якташларыбыз, Татарстанның халык артистлары Зөлфия һәм Яуш Шакировтар һәзде берсе моңландырыр, берсе куандырыр йырдар. Уен күлке, Юлдаш. Өр яңа тамашаларына саклы. Марттың 21-е июнь. 22-е Индияр, 23-е Учалы, 24-е Сәлам. Затау, 25-е Магнитогорск. Кашан тагын Агыйделгә киләсез. Агыйделдә булдык бит инде февраль башында. Сәлам. Безне Virgin Чернов. Приветлар. Күңелдәрдең нескә кылдарын сиртерлек матур тамашанан иттә калмагыз, хөрмәтле дуслар. Zip Art тәкъдимидә талантлы, үзенчәлекле. Ярый хоть монда ибер бар әле, кулган акча торган. Привет тебе за трастыл. Шал, ул җибәрдем бетте. Менә бит тала богада бик күп билдләр кашан булыр. Билдләр сатуда бардыр ул уже. Варшавага да сәлам. Төмәнгә сәлам. Җомага кашан киләсез? Җома быел булмасын. Җомалар үзләре килсен. Үзләре килсеннәр. Автобус йөреп тора. Менә шулай диделәр. Җомадан автобус йөреп тора диделәр. Сәлам барда ягыннан. Привет, истер. Бисмилlah башлыйбыз. Айда Аллага тапшырып бисмилlah рахман. Юлдашлы конакта сәнгать өлкәсендә Ходай биргән сәләте һәм үзенең тырышлыгы, үҗәтлеге аркасында популярлык яулаган җырчы юморист, шоумен Рифат Зариповны сәламлыйбыз. Хәерле көн, Рифат. Хәерле көннәр, исәннәрмесез, юлдашлылар, уфалылар, башкортстаннар, ялкынлы кайнар сәлам һәммәгезгә дә. Рифат, гадәттә юмор остасы, паразит, шоумен кебек сүзләр артында һәр вакыт күтәренке күңелле, ерык авызлы кеше торасы бар. Менә, мәсәлән, Георгий Вицин, Юрий Никулин, Евгений Леонов кебек совет киносы легендаларын алсак, алар бит бөтенләй башка кешеләр. Шидиятларны үз дөньясына якын китермиләр, хәтта ябык күңелле дип тә әйтеп була алар турында. Әмма синең гадәти тормышыңда яшәү халәтең ниндирәк? Нинди җырлар тыңлыйсың, нинди кинофильмнарга өстенлек бирәсең? Ялыңны шау-шулы компаниядә үткәрергә яратасыңмы, әллә гаиләң белән өйдә вакыт үткәрүне уңайрак күрәсеңме? Менә бу шуннан да сез атап үткән артистларыбыз, шәхесләребез, алар шуннан да шундый инде билгеле шулай булганнар. Юмористик кеше ул бит инде тормышта дөньяда теге көләсе килгәннән теге күлдерим әле дип кенә түгел, ул бит һәрбер юморның артында сатира ниндидер әйтә торган сүз, фикер, сарказм да, барсы да бар, барсы да шунда кергән бит инде. Теге ха-ха-ха көлдек тә бетте түгел, уйланырга урын бар бит ул юморда. Шуңа күрә миңа да инде күп әйтәләр, синең белән яшәгән анда хатыныңа да рәхәттер инде көнне-төне анекдоттан мәзәк түгел, елмаеп көлеп кенә. Шаярабыз да көләбез, әмма ләкин концерт барышында концерт инде ул образ, ул шаярасында, сикерәсендә, җырлыйсың да, концерт бетү белән мин үземә дә бикләнергә мөмкин. Миңа уже үзем сөйләгән әйберләр кызык та түгел, рәхәт тә түгел. Ул эшкә бикләнеп, үземнең уйларыма калып, үзем генә дә булыр утырырга мөмкинмен. Каядыр чакыралар концерт төгәлләнгәннән соң, әйдә, бирәк кереп ашап, эчеп утырыйк, сөйләшеп утырыйк, кунакларга чакыралар, киләбез, барабыз. Әмма ләкин мин барыбер үз дөньяма бикләнгән һәм ничектер менә Николинек кебек булмасам да, әмма ләкин барыбер минем үземнең борчуларым бар, үземнең уйлаган фикерләрем бар. Теге гелинде кайфны төшереп борчылып утырмыйм, әмма ләкин барыбер кай вакытта минем тирәдә сөйләшеп барган теге шау-шулы бәйрәмнәргә мин игътибарда итмим, мин ишетмим дә аларны. Димәк, син үз-үзеңә бик еш сораулар бирәсең, яшәү образыңа анализ ясарга яратасың, шулаймы? Әлбәттә. Мәсәлән, дөрес эшләдемме, нишләп болай килеп чыкты, шушы сорауларга җавап эзлисең? Көн сайын һәрбер атлаган адымга мин җавап эзлим. Бу адымны ник ясадым, ник кирәк булды, нәрсә өчен, ни өчен, һәм ул атлаган адым миңа плюс китердеме, минус китердеме? Әйткәндәй, менә безгә килгән кунаклар, алар һәр вакыт үзләре дә бүләк алып килә тыңлаучыларыбызга. Шуңа күрә Рифат, синең дә бүләгең бар. Ул әлбәттә менә шушы Рифат биргән сорауга дөрес җаваптан соң гына булачак. Бүләк әлбәттә инде ул. Бүләк, билет. Алла бирсә. Ул бик зур бүләк.
Бүгенге Алла көндә білсә. бик зур бүләк, чөнки аның кыйммәте, ул аның ниндидер суммада, ниндидер микъдарда гына тормый, аның рухи кыйммәте. Рухи байлыгы бар, Рухи ай. байлыгы бар, менә шул. Һәм инде сорауны әйтер алдыннан, гадәттә артистлар ниндидер райдер дип атыйбыз бит инде, аны әйбит. Менә ниндидер таләпләре бар. Сәхнәгә, сәхнә артына. Менә синең таләпләрең ниндирәк? Шуның турында әйтеп әле. Минем таләп нинди? Минем концертка йөргән тамашачылар беләдер. Минем инде ул хәтле теге урыс артистлары шикелле башка, теге райдерлар куеп тегенди мондай бер юк. Әмма дә ләкин минем концерттан соң ишә торган бер эшемлек бар. Аны инде бәлки беләләрдер, бәлки белмиләрдер. Менә мин концерттан соң нәрсә эшәм икән? Менә шул. Иң беренче Коньяк дип язачаклар иде. Юк инде, юк, безнең тыңлаучыларыбыз әдәпле. Алар бер дә Рифатка карап, Концертка килгән, безнең концертта булган тамашачы булса, алар аны беләләр инде. Минем белән әз генә кызыксынган булсалар да, беләләр, минем инде бик күп интервьюларда да әйткән бар. Менә беләләр микән чыннан да? Башкортстан якларында шулаймы? Әйе. 8937-167-54-66 менә шу саннарны җыеп яза аласыз. Беренчесе килеп тә җитте, су дип язган бер тыңлаучыбыз. Һәм инде кызыклы сорауларыгыз булса 285-77-85 телефонына шалтыратып та бирә аласыз. Әлегә инде Рифаттан бер музыкаль бүләк, шулаймы? Шуннан соң сөйләшүебезне дәвам итәрбез. Нинди җыр булачак ул? Менә 2 минут кына дигән җыр. Әйдә, 2 минутка бүленеп торыйк әле. Рифат Зарипов җырлый. Менә уже монда Инстаграмдагылар белә, лимонлы чәй түгел, йогурт, дөрес. Монда эссе, каты шикәрле чәй һәм сөт дигән. Концерттан соң бер нәрсә. Наш Рифат дигән. Кумыс. Кумыс. Икенче шулай шул хорошо. Флордапа, привет. Таләтчегә киләбез, Флордапа. Син давай безне матур итеп каршы ал инде. Тонузаллар белән. Симә кунагыбыз Рифат бик бәләкәй булса да, тавышы бик матур, молодец дигәннәр. Рәхмәт. Тәртәмәккә кузгалабыз, менә эфирдан чыгып китәбез, тәртәмәгә бирсә. Бүген шунда концерт төгәлләнгәннән соң суда керми, чәй дә керми. Телефоннан Ошол җаваплар символия. кабул итмибез, монда гына укыйбыз. Инде кызыклы сораулар булса, эфирга чыгарырга мөмкин. Йо. Все, Флордапа, все, обязательно лабирса. Йогурт дигән. Хәйе. Беренче Рифат синең дә булды. Рәхмәт. Рәхмәт. Без син сырлы утып кыйныбыз, фидушлы дип әйтте. Нишләп кыйнысыз? Исәмсез Рифат абый. Шаранга кайчан җыйнасыз? Шаранда булдык бит. Исә Иван Сей дигән. Иван чәй тоже тәмле, конечно. Рифат искәс Иван Шей булмый инде. Иван Шей булса, Рифат пьет Иван Шей дигәргә кирәк. Иван булган Шей бит. Иван чәй. Милли кирәк, милли. Хәлләр изге, әйбәт. Таләтчедә көтәм, Компот, рәхмәт. йомырка дигән. Саламат, җырлар. Балташтан сәлам. Менә иң беренче йогурт дип әйткән ни, ул соңгы саннар шунда куйда язып куймай, хәзер йогурт дигән Илештән Эльмира беренче язган. Илештән Илешләр беләләр. Ижевскийга күскене килеп инде барса. получается. Шифалы су. Тут уже ответ есть. Больно ваш концерт. 8937 167 54 66 8937 8937 167 54 66. Фирдусның үзем эмес. Рәхмәт. Кыйнага кирәкмәй беркемдә. Рифатның милидә җырлар. Хәзер мин менә мондагы сорауларга әйтәм, дә? Рифатмы? Опять мин. Ждем. Ознакай кашан киләс. Ознакайда булдык бит.
2 минут вакытыбыз сизелми дә узып китте, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Юлдашта кунакта бүген Рифат Зарипов, сорауларыгызны бирергә мөмкин һәм инде әлбәттә матур җаваплар да алырсыз. Минем маңаеманым Камила инде 8937 167 54 66 саннарына сорауга җавапларын язган тыңлаучыларыбызны әйтеп үтермен берничә минуттан. Әлегә бер тыңлаучыбызга сүз бирик әле. Хәерле көн, кем буласыз, кайсы яктансыз? Сез кем буласыз? Бер-Ян районыннан, Бер-Җан районыннан. Исемегез? Зиния. Бик тә шатбыз. Сораугыз, теләкләрегез бармы? Әйдәгез. Монда Рифат бу сорауларга кич утырып сөйләшергә кирәк. Бер генә сорау булмады бу. Әйдә, сиңа сүз. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Инде балачактан шок булдымы дигәнгә, балачактан шок булдым, Төпчек бала бит инде мин, безнең гаиләдә 3 бала, 2 абый бар, үзем соңгысы, төпчеге. Шук, шаян. Ничә чирши суга батырдың? Нәрсә яндырдың? Юк, андый эшли торган, саклый торган, яклый торганнарны абыйлар эшләдер. Мин тик тырай тибеп, тегене уйнап, аны җырлап, акырып, бакырып, балачактан ук җырлап. Юк, андый зыян итү дигәне бер юк иде. Безнең әни тәрбиял теге шундый ни тоталар иде. Тәрбиял итеп, анда берәй-бергә дә кагаласы да ярамый, тияргә дә ярамый, шундый нигенә әтидән шыбык алай эләкмәде, чөнки ул дәрәҗәгә кадәр барып җитмидер. Әни генә хәл итеп куядыр иде генә, самасут кына булып алыр иде. Әти кайтканчы. Әти кайтканчы. Ул инде әтигезгә әйтәм дип яныдыр, куркытадыр, әлбәттә инде. Анарга барып җитмидер. Бик каты эләккән вакытта да әти безнең сабыррак, тынычрак, ул менә балаларыгыз, малаең шулай итте, тегеләй итте, булай итте, әтиң кайта, әтигә әйтә дә, әти керәдер иде, малайлар Бөтен сүзе шушы була. Алай теге бастырып сөккән дә югы, ачылганы да югы. Үзегез аңлыйсыз, үсә дип әйтәдер. Менә шундан да үзебез аңлыйбыз икән. Әйдә, сорауга дөрес җавапны эзләп таптык бугай, Рифат. Уже бармыни? Монда инде бик күп җаваплар килде. Мәсәлән, сөтсез чәй, кымыз, сөтле кайнар чәй, шулай ук буза, бал белән чәй дигән, йомырка ашарга ярата дигән, компот эчә, башкорт кымызы, 1 литр су эчә, үлән чәе эчә, йогурт дигән һәм кымыз мәллә дигән. Миңа калса, шулар арасында дөрес җавап бар. Дөрес җавап бар. Кымыз да файдалыдыр бәлки, сездә юк. Сөтле чәйне концерт башланганчырак эчәм тавыш җылтыр өчен. Әмма ләкин концерт төгәлләнгәннән соң 3 сәгать теге сикереп, бөтен энергия белән ниндидер организм башка төрле итеп эшли башлый, һәм анда чәй дә керми, су да керми, ашарга кирәк, ризык бөтенләй керми инде ул. Шуңа күрә әз генә файдалы булсын өчен дип, мин концерт саен һәр даим йогурт эчәм. Менә дөрес җавап табылды. Һәм инде шушы дөрес җавап белән без беренче булып язган Илмир исемле тыңлаучыбызга билет тапшырабыз. Ул Илештән һәм Илмираны концертта көтеп калабыз. Илмир Илештә булдык инде. Әгәр мөмкинчелеге булса, Уфага рәхим итсен. Менә безнең 29-ы 1-2 март Уфада булабыз. Кайсы көнне килә ала, рәхим итеп каршылабыз. Рифат, мине кызыксындырган бер сорауга җавап бирә. Менә алда бит безнең бәйрәм көтә. Алла бирсә, Ир егетләр өчен менә бу бәйрәмне бер сынау итеп кабул итәргә дә була бит инде шулай. Тормыш иптәшеңнең зауыгына туры кидерлек бүләк яисә әзерләгән ризыгың бармы синең? Хәер, менә әле мин синең ябыклыгыңа карап торам. Хатының күбрәк синең әзерләгән ризыгыңа түгел, әзерләгән ризыкны тәмләп авыз иткәнеңә дә шатланалар инде, алай бит. Ансыз да дөрес. Ал инде әзерли, пешерә, иртәннән тотына, бәлки моны ашар ул, бәлки тегене ашар дип теге уянуга мине теге ак булып уянырга да кайтабыз, Алла бирсә мөмкинчелек булса. Ярар, шулай булсын. Иң яхшы бүләк ул гаиләдәге яхшы мөнәсәбәт, бер-береңне ярату, хөрмәт итү. Бөтен бүләк шушы. Шулай диярсең тормыш иптәшеңә. Тыңлаучыбызга сүз бирик әле. Хәерле көн, саумысыз? Алло, сез туры эфирдә кем буласыз? Нинди сорауыгыз бар, теләкләрегез бар?
Мгм. Сұрауларға қарағанда Рифат сені қонаққа шақырға жиналар бұлай. Килем, любой жерге, шақырған жерге барам, қуған жерден кетем, татар принципі бойынша яшеймін мен. Түшлер көрем, қой вақытта бұталаны біткен түшлер кірі енді, қой бір түшлер мендедер теге мисал үшін кірәлер енді, мендер сигнал болып та кірәлердер енді алар, шайтан түшлері де бар енді, бұты тұрғанлар да бар, қой вақытта қырмызқаларла жырлап отырасың. Сигналы, шылай, тұрмыштың мәне шушы мәшәқатлері барысы да. Барсы да кірі енді, мен енді лайтек андай бірлерге бек шанып бермейм енді, мен бар тек Аллах Тағалаға шанам, бәлки енді бір кереклі өзіме матур болып, әйбәт болып кірсе шанам енді. Шол. Бірнеше минуттан әңгімебізді давам етербіз, құрметлі радио тыңдаушылар. Бүгін біздің студиябызда қонақта, Юлдашта қонақта Рифат Зарипов. Юлдаштан айырылмағыз. Иртеге 29 февральда республикада һәм Уфада көннең болытлы булуы, җепшек кар, каркатыш яңгыр яуы, юлларда бозлавык булуы көтелә. Җил көньяк чыгыштан, көньяктан талгын исә вакыты белән көчәючән. Hava температурасы республикада төнлә һәм көндез уртача 2 градус салкыннан 3 градуска тиклем җылы була. Көньяк чыгышта төнен 7 градускача суытуы ихтимал. Уфада 0-дан 2 градуска тиклем җылы була. Алдагы 2 көндә һава температурасының акрынлап түбәнәюе, явым-төшемнең кимүе фаразлана. Әле башкалада 4 градус җылы, атмосфера басымы 748 мм, дымлылык 64%. Вот шулай. Тегезме? Айбаш мәдәният янында концерт программасы белән килә без халык бик көтә. Айбаш. Алла бирсә. Кайнар сәлам истикамыннан. Менә монда бер җавап бар. 200 граммга 3 тамчы спирт салып. Ансы концертта мин сөйлим аны дәрәтсә. Пенҗә. Хәзер концерт турында сөйләшәбез. Давай. Хорошо. Без сезне көтәбез. Алла хоккей карга яратам дигән. Хоккейны әйе кай вакытта буш вакытта. Яратса кайсы командага болеть итә? Юлаевкамы или Акбарскамы? Акбарска. Давай әзрәк кенә сөйләшик концерт турында, шуннан соң җыр куярбыз, шуннан соң тагын булачак концертлар турында дәвам итеп тәмамларбыз. 15 минут ротация бармы? 45-тә. Тогда чуть-чуть можем подольше сделать. Ладно, до 50, в принципе, можно растянуть. 47-да без тамамларга тиешбез, получается. Ого, Құдайым. Рифат, сиңа сұрауым шундай. Сіз концертқа келген тамашадан нинди ис килгәнне яратмыйсыз? Мәсәлән, фотога төшкәндә парфюмер. Нинди ис? Андый эфирга чыгар. Просто кызык итеп кенә. Рифат. Минем теләк Рифатка кызык-мызык сөйләгәнче җырлау сиңа бигрәк килешә, тавышың шәп, только җырласың дигән. Андый фикерләр күп инде, күп әйтә, күп сөйлисең, җырлыйсың инде. Күп җырлыйсың, сөйлисең. Кем булырга хыялланган? Җылы икмәк белән суык сөт эчтең бәле кичектә дигән. Агаилә. Мустай Кәримнең язмышлардан узмышлардагы мәрәхим урынында булсагыз, яраткан кызыгызны калдырып, әтиеңнәр кушан кызга әйләнер идегезме дигән. Бана теге перлы иделәр бит. Бездә шундый грамотный тыңлаучылар. Күршәләр Әле пока үзем тире булганда тавыш тире булыр инде була бишәләр. Низәләрдә калгышлады, көтәбез үстен. Гаилә курганда алдыкланда олы мәхәббәт идеме дигән. Олы мәхәббәт чыкласың. Тормыш иптәшенең әтисе колхоз председатель түгелме? Үземнекеләр дә колхозниклар. Үземдә колхозник. Сихланып китеп сүгенәсең. Дигән. Запросто. Укытышың кем бит әйбит. Ул бит. Выброс энергии. Әйе.
Шулай дуслар, бүген Юлдашта кунакта җырчы юморист, шоумен Рифат Зарипов белән әңгәмә кырдык. Һәм инде менә концертлар көтә сине. Шулаймы Уфа шәһәрендә? Концертларга килгәндә, гомумән 1 ел эчендә күпмерәк концерт куела. 1 ел эчендә 140-ка якын концерт куела инде. 142, 138 шул тирә бара инде безнең ел саен. Шулай сентябрьдән башлап җибәрәбез, май башына кадәр йөрибез инде. Димәк, менә 1 елның 3тән 1 өлеше читтә уза. Әйе, юлда, гастрольдә, гостиницаларда, төрле җирләрдә. Хәзер күп кенә артистлар эстрада килемле түгел дип, башка өлкәләрдә дә үзләрен санап карыйлар. Синең өстәмәшең яисә бизнесың бармы? Береберемдә юк. Менә бары тик шушы тамашачы, халык бизнес ясап тора, миңа ашатып тора, эчертеп тора, тамашачыларга рәхмәт. Димәк, зур ихласлык белән башкарасың. Әйе. Бу синең төп шөгылең. Бөтен төп шөгыль яшәештә, уйда, фикердә, юнәлештә, тормышта, көнкүрештә, бизнесда, барсы да шушы минем иҗат сәнгать юлы. 7нче сезон. Шулай шул. 7 ел узып та киткән, сизелми дә, шулаймы? Менә бу концертта әлбәттә гадәттәгечә дәртле җыр биюләр дә, чагы юмор да күп булыр. Менә тамашачының зауыгы турында ниләр әйтә аласың? Гомумән, тамашачыны җәлеп итәр өчен ниләр эшләргә кирәк? Тамашачыны җәлеп итәр өчен бу аны әйтеп булмый инде. Менә былай итсәң, тегеләй итсәң, шушылай килә, былай килә. Алай түгел. Һәркемнең, һәрбер артистның үзенең була сәхнә шрамы, ниндидер, изюминкасы дип әйтә. Шундый бер була инде. Һәм шушай бер ул сөйкемле сөяк дип татыйбыз инде аны. Бәлки минем җырлаган өчен дә түгел, сөйләгән өчен дә түгел. Тамашачылар гадәттә тамашачылар, яратам бит шул артистны диләр. Бәлки шуның өчен дә киләләрдер. Кемдер әйтә, күп сөйлисең, күбрәк җырла диләр. Менә монда да шулай язылган. Кемдер әйтә, ник җырлыйсың син? Күбрәк сөйлә, җырчылар башкалар диләр. Төрле кеше, миллион кеше, миллион фикер. Шуңа күрә синең җырларың һәм юморларың, сөйләүләрең 50-гә 50 инде. Менә мин икесендә, миңа икесе дә якын, икесе дә теге мин аларны әйтмим, теге мин үземне җырчы дип тә санамыйм артык, мин үземне сүз устасы дип тә санамыйм. Кулдан килгәнчә Аллаһ Тәгалә биргән шушы әзме-күпме талант белән шулай кулдан килгәнчә тырышып эшләп йөриш кенә. Әле матур гына сөйләдең, Рифат, әйдә җырга күшик. Алай булган. Әйдә шулай тик әле. Нинди җыр тыңлыйбыз? Айдар Тимербаев язган җыр. Шулайдыр шул, искә алмыйсыңдыр. Хәзер концертлар турында конкретно шушы концертлар кемнәр булар? Ай, онытканмын. Ярар. Хәзер алырбыз. Ярар. Рифат Зариповны 19 март концертта көтәбез Себердә дигән. Алла берсә Себердә. Хәзер. Хәерле көн, Рифат Зариповка сәламәтлек телибез. Концертыгызга бардык, барысы да охшады. Но ни өчен җырлаганда алдагы мониторга карап җырлыйсыз. Җырның сүзләрен карыйсыз кебек, шунысы күңелне нык төшерде. Балтач районының Фәнисә дигән. Сезләр, сен ничек шөгыльләнергә? Блокировка. Синдром блокировкасы. Бу кайсы радио? Бу Юлдаш радиосы булса. Карасың диде. Башкортстан. Улыгыз барабанчык җырлыймы? Җырлый да, уйный да, бии да. Аның уйнамаган инструмент куралы юк. Уфа, Юлдаш радиосында дусларыбыз. Ислам, привет. Сездән җавап көтәм бит, пожалуйста, оңай җавап бирегез инде. Нинди сорау булды? Паролен сүндердем, если что, басырсың. Ага, хорошо. Ага. Апрель 11 беләбе, 12 сәмәләве, 13 күмәртә, 14 калбазы, 15 стартып баш, 0 мускалы, 7 кырмыка. Барышы кызларга сәлам әйтегез. Алып барышы кызларга, юлдашларга сәлам әйтегез дигәннәр. Сезгә сәлам. Рәхмәт. Яра. Узак сөйләмәсен дин, ярама. Бак, яра.
Москвис концерты. Москвада биште күз көне була. Бу бишигез дә матур җырлый түгелме? Жырлый. Ну, хисләре матур. Була. Шәбез фотода шәбез. Сәлам болдан. Яңа җырлар кайчан чыга? Яңа җырлар кемгә чыгып тора дуслар? Оренбург якларыннан сәлам. Оренбург якларына да сәлам. Шулайдыр шул дип җырлый Рифат Зарипов дуслар. Инде без эфирыбызны, әңгәмәбезне дәвам итәбез. Һәм тыңлаучыбызга сүз бирик әле иң элек. Хәерле көн, кем буласыз? Саумысыз, Халид апа? Рәхмәт, Халид апа. Сорауыгыз бармы? Теләкләрегез бармы кунакка? Кунакка сорауыгыз, теләгегез бармы? Беләм, Халид апа таныдым. Рәхмәт, җылы сүзләрегезгә. Менә инде Тогры тамашачыларыгыз бар. Хәтерлим. Истә без октябрь аенда булган идек Салават шәһәрендә, килгән бергәләшеп, мотор иттереп, күнәшеп, җырлашып, биешеп утырган идек. Әле менә шул хатирәләрне искә алып утырдым әле. Менә хәзер инде әгәр дә Рифатның матур җырларын тыңлыйсыгыз килсә, аның юморга бай сөйләүләрен, чыгышларын тыңлыйсыгыз килсә, сез алдагы 3 көнлек концертка килергә тиешсез. Алла бирсә, әле бүген Стәрлетамакка да килә алалар. Бүген Стәрлетамакта булабыз. Стәрлетамакта була. Иртәгә Алла бирсә, Яшьләр мәдәният сараенда булабыз. Уфада. Аннан 1 март Уфа, шулай ук Яшьләр мәдәният сараенда, һәм инде 2 мартта Умпо мәдәният йортында булабыз, Алла бирсә. Исән булсак. Барыгызны көтеп калам. Уфалыларны, уфасызларны. Бу 7нче сезон программасында, мәсәлән, Уфа концертында ниләр көтелә? Уфа концертында рәхәтләнеп бер җыелып, кич утырып сөйләшүләр, матур җырлар, дәртле җырлар, шаян җырлар да була, җитди җырлар да була, һәм рәхәтләнеп биюләр, юмор, барысы бергә. Мин әйтә алмыйм теге, безнең ятланган әйбер юк, күбрәк импровизация да булырга мөмкин, шаярулар. Үзебезчә бер кич утыру. Язны бергәләп каршылыйбыз димәк. Әйе, матур иттереп. Кемнәр катнаша концертта? Концертта катнаша Рифат Зарипов. Һәм башкалар. Үземнең төркем, безнең төркемдә 14 кеше, барысы да биючеләр, җырчы кыз була, музыкантлар, барыбыз да үзләренең сәләтләрен кулдан килгәнчә күрсәтергә тырышырбыз. Барыбыз да. Элек башкарган җырлар буламы? Була, барысы да була, искеләре дә була, яңалары да була. Безнең бит концерт түгел теге, шуннан да әйткәнемчә теге ятланган әйбер түгел. Әгәр әйтәләр икән, записка язалар икән, теге җырны да җырларлар, кемдер бит бер җырны яратып килергә мөмкин, ул программаны чыгып калырга мөмкин, сорарга мөмкин, сорыйлар икән, рәхәтләндереп җырлыйбыз, бер нинди проблемасы юк. Яраткан шагыйрь композиторларың һәм үзеңә ачкан яңа композиторлар мәсәлән, яңа җырлар. Яңа җырлар дип, без минем инде иң беренче сәхнәгә җырчы буларак җыр язып бүләк итеп, җырчы ясап җибәргән авторыбыз Альфред Абиякшинбетов, Салават абыйыбызның алыштыргысыз музыканты, баянчысы. Аннан инде Фирзар абый Муртазин, Айдар абый Тимербаев, Илдар Нугманов, Риваль Хисмәтуллин, күбрәк менә үзебездә Казанда яшәгән Татарстандагы җыр язучылар, авторлар белән эшләргә туры килә. Менә шулай. Әгәр инде матур җырлар Башкортстан авторлары да җибәрәләр икән, сөйләшәбез, аралашабыз икән, нишләп обязательно рәхәтләндереп аларны да җырларга әзербез. Мөрәҗәгать итсеннәр димәк. Мөрәҗәгать итсеннәр түгел инде. Әгәр безнең менә ничектер связьга да чыккан юк, үземнән дә торадыр, үзебездән дә торадыр. Инде күбрәк әйтәм бит, кайда яшисең, шунда иҗат итәсең, шунда эшлисең инде. Булса гастрольгә чыгып киткәч, монда йөрисең, эшлисең, яшисең. Шунда безнең Башкортстанда бихисап матур җырлар иҗат иткән композиторлар бар. Шуңа күрә миңа калса, бу сезнең алдагы концертларыгызда бар тик ям генә өстәлде. Әйе, сүздә юк. Берничә
Тагын да бер тыңлаучыбызга сүз бирик әле. Хәерле көн, саумысыз? Кем буласыз? Тыңлыйбыз сезне. Саумысыз? Соравыгыз, теләвек. Рәхмәт сорау. Сәнгатьтән чыкканы юктыр инде ул Ул баланың. балага 4 яшь ярым инде, әйе, ул көне-төне концерт куя ул иде. Алдырды инде төрле уен кораллар, анарда барабан, гитара, ул бит әле һәрберсен аңлап теге баяннарны, биюләрне, безнең төркем концертка килсә, ул 3 сәгать күзен далмыйча карап утыра һәм кайта да шуларны копировать итеп телевизорны кабызып, җырлый кытыра 4-5 сәгать иде концерт кына куя ул безнең. Ә инде миңа килгәндә, мин белмим, безнең инде гаиләдә әти гармунда да уйный, җырлый да, элек бит инде теге тамада дигән әйберләр юк. Менә шушындыйларны әти авыл үзебезнең территорияда уйнап җырлап биеп Мәҗлесләрне матыртып алып барган. Әйе, шунда баянсыз узмаган бит инде бер бәйрәмнәрдә. Әти гармунда да уйный, җырлый. Әтидәндер дип уйлыйм. Ә син нинди музыкаль инструментларда уйный беләсең? Основной нервы. Анысын да һәркем дә уйный белә ул. Уен коралы. Һәркем дә уйный. Уен коралында юк, баянда өйрәнеп карадым, анда кирәк нервы, анда кирәк сабырлык, түземлек, анда тагын искәрсте, тагын нервы чыга. Тагын нервы да уйный башлады. Баян авыр, микрофон җиңелрәк шуңа. Иң әйбәте микрофон. Микрофон күтәрәсең дә, сикереп тә була, чыгып та була, биеп тә була, шулаймы? Теләсә нәрсә сөйләп. Юк, инде теләсә. Шаярам инде, шаярам. Әйе, мәгънәле, гомумән, синең концертларыңда булганыбыз бар. Һәрбер сүзеңдә, һәрбер әйтелгән сүзеңдә анда тирән мәгънә һәм фикер ята. Шулай булсын инде, рәхмәт. Ярылып тора. Тыңлаучыларыбызның берничә сорауларына, теләкләренә тукталып китим әле. Гаилә ничек корылган дигән сорау бар. Олы мәхәббәттән корылганмы дигән шулай ук. Тагын нинди варианты бар соң аның? Әйе, шуннан соң һәр вакыт мин үзе яраткан җырчысы бармы дигән сорау да бар. Күп сәламнәр, җырлары бик матур, миңа әйтелгән сүз җыры бик ошый дигән, аны яратабыз дигән чыгышларында оятсыз анекдотларга юл куймыйсың. Афарин, Рифат диелгән, менә матур теләкләр дә бар. Һәм гомумән монда барысы да, барлык тыңлаучыларыбыз да фәкать үзләренең ихлас теләкләрен генә җиткерә. Инде әйдәле, Рифат, тагын да бер кабат сине кайда, кайчан күрергә? Уфа шәһәрендә, Стәрлетамак шәһәрендә тагын да бер кабат әйтеп кит әле. Безнең бит график тамашачыларыбызга синең белән күрешеп, күзгә күз карашып график киңәйгәннән киңәя. Инде февральдә безнең бер 20 концерт була торган иде. Артканнан артып барабыз. Хәзер январь ахырыннан башлап бер ай буе Башкортстанда йөрдек. Башкортстан тамашачысы тулы заллар белән каршы алды. 2-3 көн районнарда, шәһәрләрдә концертлар куйдык. Менә хәзер инде Алла бирсә әйтәм бит, бүген Стәрлетамакта булабыз. Аннан соң иртәгәдән башлап Уфада 3 көн булабыз. Яшьләр мәдәният сараенда. Анда 29 районда билетлар да биткән. 1 мартка әзгенә калган, 2 март Умпуда әзгенә бар. Һәм менә күп санлы тамашачылар сорау буенча дип өлгермәгән шәһәрләргә апрель аенда киләбез бит әле, Алла бирсә. Апрельдә әле күрешә алабыз. Без Алла бирсә 11 апрельдә Бәләбәйдә булабыз, 12 апрель Мәләвез, 13 Күмертау, 14 Тулбазыда булабыз, 15 Стәрлебаш, 16 Кармыскалы, Алла теләсә, һәм 17 Өстәмә концерт инде Кыргызмиягәдә булабыз. Менә бу Кармыскалылар белән инде без 6 ел күрешергә ниятлибез. Нишләптер? Я безнең яклап килеп чыкмый, я алар яклап килеп чыкмый. Менә быел Аллага тапшырып инде Кырмыскалыда да апрельдә, иншалла. Шулай булсын, барлык уйлаган ниятләрегез дә тормышка ашсын һәм әлбәттә алдагы мизгилләрдә шаулап гөрләп үтсен сезнең тамашаларыгыз, концертларыгыз дип без Рифат Зариповка зур уңышлар теләп киләсе очрашуларга тиклем саубуллашабыз. Инде киләсе очрашу әлбәттә бүген Стәрлетамак шәһәрендә, алдагы 3 көндә Уфа шәһәрендә булачак һәм синнән Рифат матур җыр. Китмә дигән җыр. Рәхмәт сезгә бик зур чакыруыгызга. Булды. Отлично булды. Шәп булды, әйбәт булды. Рәхмәт бик зур сезгә, үзегезгә. Чакырганыгызга, сөйләшкәнегезгә, матур иттереп әңгәмә кырганыгыз бик зур рәхмәт сезгә. Ярар. Бик зур рәхмәт. Һәм инде менә безнең Инстаграмда булган подписчикларга да бик зур рәхмәт. Барыгызга да исән сау булыгыз. Без сезне бик яратабыз, хөрмәт итеп җырларыгыз. Рәхмәт. Пока-пока. Покалар. Апрель ай баш мәдәният йортында киләбез дигән идегез. Миннән тормый администраторларга әйтермен, бәлки ай башка килеп тә чыгарбыз. Менә уразага керәбез. Уразага кергәнчә концертларны төгәллис иде. Шуңа күрә ураза вакытында концерт куеп йөреп матур булмас. Шул дуслар. Барыгызга да рәхмәт безнең белән бергә булганыгыз өчен. Күтәрә аласың ул микрофонны. Әйе шул. Баян күтәреп
Рәхмәт, яме. Исәнлектә, саулыкта, сәламәтлектә күрешергә насыйп булсын. Әгәр инде Уфалар монда булса, Уфалар белән күрешәбез, Алла бирсә. Иртәгәдән башлыйбыз. Пока-покалар, яме, покалар. Исән сау булыгыз. Нет, мин Очрашулар хәзер насыйп булсын. сезгә телефон номерын бирәм.